Қайтыр тип күткәндір. Күз талдырып ағынып күткәндір дә. Үміт өдіп, кері кеткәндір. Әллән ішләп қайтып булманы шул. Юлдар алып кеттілер. Топылдардың яшыл япырақтары арғайышып құйылып өттілер. Yok. Yapraklar kuyulup bitmeniler. Yıl артынан yıllar öttüler. Yıllar öttü. Ләкин әлі хаман хикәлтәлі яшьлек юлдарым, юл өстенә баткан баганалар миңа табан һудып кулдарын кайт тиеп сакралар мак. Әллә инде кайтып килә. Кайтам да шул хәдер таба алмамын таныш капканы. Тактагына үткер бәке менән сукып ядган исемен тапмамын. Юк, тапмам. Ана, киске уйынға башқа яштар инде йыйылган. Башқа яштар, башқа тавыштар. Күренмәйдер безнең таныштар. Без дә шулай йыйылатырга инек яздар йетә елга буена. Күп тапаудан пеләшләнеп беткән болынлыкка елга буена. Biz de şulay yırlap yürünük, biz de şulay karşı beyinük, biz de şulay küydük, küyüldük. Biz de şulay hiydik, hiyildik. Көз алдынан бүтәһеле үтә, бергә күргән, бергә йөргәннәр. Гармонсыбыз Газиз, безнең күрше кызы Гөланда. Яшьлегемдә уйланыйм һәм шул икәү дис кала. Авыл өстен тынлык каплагас, карт-корылар ятып йоклагас, йөрүчеләр беткәс күз атып, егет килде, казан озатып. Туктанылар капка төбендә. Кыз ашыккан булды өенә. Егет уны кыстап туктатты, йылы күзләр менән юатты. Тотып алды уны биленә. Кайнар күзләр, кайнар ирендәр. Абау мөхәббәте дигән булды кызы. Әүде һаман егетенә ныграк инде. Ай нурына дөнья куенды. Үдәр бетмәс йөрәк түрендә улар һаман капка төбендә. Кызы китте тагы үзгәреп, хәтерләнә әсә үзләрен. Инәем дип тагы укталды, адгынага тагы тукталды. Улар үдде тагы яңартты. Ул арала инде таң атты. Кабатлана шулай көн һайын. Яшьлек дигән нәмә мөгаен шулай башланалыр капка төбендә. Газиз брат башын кырын алып, тартып удахмак гармонын. Гармон моңдарына йыры менән кушылып китә һымак. Гөләндамды күптәр яраттылар. Ул җиде берәүде. Газиз оны үҙеннән дә артык, үҙеннән дә газиз итеп күрә ине. Гөләндамды урларга дип күрше авылдан килгән егетте Газиз нисек тукмап оҙатканын бөтә авыл кыҙыҡ итеп һөйләп йөрөттө. Улар икәү тормош башланылар һабан туйҙар булған айҙарҙа. Башҡа сыҡҡас колхоз һыйыр бирҙе алдынғылар итеп уларға. Әгәр инһәң, өйө йылы, уты яҡты яна. Ниндәй уңған ҡыҙҙы сәлдерҙе тип
Kaybırevder künleşip teyirini azizden. Yıllar üttü. Ana, his kuyunga başka yaşlar indi yıllar. Başka yaşlar, başka tavuşlar. Görünmeyler bizden tanışlar. Bir tartalı yigit, garmonundu, yürekterdi, ödüp yiber. Tükündür, üttü yıllar, üttü minen, yaşlı ömer, tağda yaşiman day min dadusar yaşinem utkan yaşlık uthan aytar arsak yaş yerer yol taşkan hamak yaşna ütte dostlar yaşlığım uthan ukanmayan yaşla bütte minen yaşlıman yol taşkan hamak yaşına ütte dostlar yaşlığım garmon tavuşunda yangrağanday yangrap kite yılga boydarı şu yangraş hamak yıllar boylap ağıp gitti minin uydarım hatırlattı hoğuş yıllar. Hoğuş idi belki gerekmeydir. Yırığıdı hildin budam bit. Teknişleyi bizden yaşlığımız hoğuş yıllarında üttü bit. Yazmışlardı budda bit. O yıllarda bir girek ağır kildi.
Ауылдарда көптен ұнытылған сабаталар қабат киілді. Кетудерде арық башмақ менен тик кезелер генә тұрып қалдылар. Малай шалай қалды имеш, ирдер болып әсәләр һәм қарттар янында. Хәтеремдә таштай һеңеп қалған, құйып ямғыр яуған көз ине. Газизгә лә сират килеп китте. Гармун моңы өҙөлдө. Күк томанға аттар күмелгән сияштәр уны оҙата бардылар. Фашисттарҙы тиҙерәк еңеп ҡайт тип, изге теләк теләп ҡалдылар. Ғазиз китте. Арбаларҙың эҙен ямғыр һыуы китте ағыҙып. Ҡайғы тигән ауыр йөк күтәреп Гөләндам ҡалды яңғыҙы. Ямғыр тамсыһылай күҙ йәштәре, күҙ йәшендәй ямғыр тамсыһы. Һәм шунан һуң мин дә күп торманым. Юлдар алып киттеләр. Һуғыш эҙен ямап йөрөй, итектәрен туҙып бөттөләр. Җилҗираным егетеңде җиткер җилҗитмәс ергә, яланда түгел яуда ла гел икәү булдык бергә. Яуғыр дуҫым, ергә ауған, Мәскәү өсөн барған һуғышҡа. Кем ул? Исеме кем? Рус булғанмы, әллә башҡортмы? Кем булһа ла барыбер түгелме ни? Йәнен биргән, өйгән ил өсөн. Ҡабат-ҡабат ергә яҙҙар килә. Ҡаҙҙар килә Ҡамыш күленә. Ҡаҙҙар кеүек ҡайтып килергә лә юл төшмәне туған илемә. Һигән ҡыҙым нәҡ Гөләндам кеүек ҡалғайны ауыл башында. Ул һаман да косынкаһын болғап баҫып тора һымаҡ ҡаршымда. Ҡайтһам да шул хәҙер табалмамын таныш ҡапҡаны. Ҡайтыр, ҡайтыр тип көткәндер. Һәм артына боролоп ҡарай, башҡа берәү менән киткәндер. Ул ғайыпһеҙ, мәңге көтөп булмай. Ана, башҡа йәштәр инде үҫкәндәр. Клубтарҙа, киске уйындарҙа, улар инде түргә күскәндәр. Бындай ерҙә күренмәйҙәр. Минең ҡорҙаш, минең йәштәштәр. Ғәрәсәтле дауыл, үҙ яраһын юҡ-юҡ тигәндә лә һиҙҙерә.
Tän yaraları belki tüdeledir de. Tik tüdelmey yürek yaraları. Yok, tüdelmeyken tilgine. Min Gülandam bilen sıraştım. Yıldar üdüşlerini itkender. Mаңлайына ғұмыры юйылмаслық буразналар алып кеткендер. Ә көздері аман кісі зәңгәр көктей асық яқтылар. Шул көздерде яшьлігімді көрдім. Үз артына үздер ақтылар. Үткендерге кире қайттылар. Әгер мүмкін болса елерге еләлі елә Gülanda. Hile diyen. Nime hileyim hun? Bileyin de onu kişiler. Ул сағында хуғыш заманында күптәр ине минең ишеләр. Газиз киткәс, бер яңгыдым калдым. Тәҙрәтеп тә калды гармоны. Телдәрендә калды бармагы ди. Кылагымда калды бармаңы. Туйда кигән ак күлдә калды бер кабаты алып юмаган. Йөрәгемдә muhabbet kaldı. Hem balahı kaldı tумаган. Kim gayipler mini? Ылаткан сакта уны ике бертек яшым сыкканга. Биреһе уны һөйү булһа, биреһе нәфрәт ине дошманга. Ике бертек яштың икеһен дә уның йөрәгенә тамыздым. Биреһе һөйү булып әсеттерһә, биреһе нәфрәт булып кабынһын. Шатланырмын әгәр шул һөйүем ярдәм итә яуга инергә. Куанырмын әгәр шул нәфрәтем дошманыңды уттай кидерһә. Исмишле хаттар килгән сакта якын күгене икара. Һөйгәнеңдең исән икәнлеген һөйләп тора инде бит улар. Улары ла килмәс булды. Килер, килер дип йөрһәм дә, төштәремдә юлдар күрһәм дә, әбиләргә хәер бирһәм дә, почтальондар ситләп үттеләр. Шул хаттан да мәхрүм иттеләр. Улым туды. Шул көндә алдым атаһының үле хәбәрен. Киләсәктә бер кем укымаһын хәбәрдәрнең ундай хәтәрен. Баштарың ташка бәреп булмай, үлеп булмай үлгән артына. Итәк тулы бала күтәреп тә етем калдылар бит. Хатындар. Бұл дөньяның бөтә эше үтте. Ошо етим калган катын кулынан. Бұл кулдар бит бисәнендә сатты, ерен кадыны кәртә тотты, өйін тирәне, иркәләне, үзе күвектәрде. Ә үзләре бер кемдән дә иркә күрмәде. Еңеү таңы тиҙрәк аттың тине. Тик шул максат менән яшәде. Шуның өсөн барны ла түзде. Шуның өсөн барын эшләне. Ындahым юк бер караңгы төндә. Кемдер килеп ишек шакыны. Газиз динем. Әйтерегене. Кем мин әйтәм, һине сакырды. Авыл бира.
Имеш Газиз үлгән барыбер кайталма. Яш гомердәр имеш ике килмәй. Үкенерлек булма картайгас. Кабахатты. Иян асуым менән, ыклау менән куып сыгардым. Үзе тагын берүк һөйләнмәде. Һөйләмәнем. Түздем, сыданым. Ләкин гарлыгына түзә алманым бер тойгансы үкеп иланым. Көтә белү, үзе батырлык ул. Яу батыры менән бер оста. Көтә белгән катындарға һәйкәл куйыр инем кырыста. Ердің, ирен катын кызым, ердә яшәүчеләрнең барында баш иергә мәҗбүр итер инем ошо кырыс һәйкәл алдында. Иң авыры әле ул булманы. Угыш беткәс булды авыры. Май кояшы ергә нурын һибә. Ява ине ләйсән яңгыры. Бөтә халык каршы ала ине угыштардан еңеп кайтканды. Ошо көндә улым беренче кат минең атай тине кайтамы? Кайта тинем. Мин алданым уны. Үтә төшкәс, уйды аңланып. Мин үземдә нисә елдар буе үземдә шулай алданым. Кабат иргә сыкманыңмы диләр. Ул күптәргә гаҗәп тыела. Сыккан була инелә, ирмәнләр түгел йөрнеләр күрше ауылдан берәү озак йөріне. Гашык ине төсем хылкыма. Бер сак хатта аттар йыйып килде. Әйдә киттек тине йортыма. Алтын таудар вәгъдә итмәйем дә, мөхәббәтем тине бармалым. Түзә ексе, онытылһын тинем. Улым үсен тинем, барманым. Ул яңынан минең яныма килде, һуңга калып килгән ятмак. Гомер буе ялгыз яшәмәсең, сык гөләндән тине кыттаны. Кешеләрдән хәзер ият. Улым үскән тинем сыкманым. Улым хәзер нәкъ атаһы кеүек. Төсе, хылкы, бөтә барлыгы. Кис куенга алып сыккан атаһының тальян гармунын. Ирәнмәһен тигән инем дә бит. Минән яшереп үзе уйнаган. Быныһын да югалтырмын. Йоклардан куркып уянам. Имин булһын берүк дөньялар. Дөньялар бит бигүк тыныс түгел. Борсып кына тора язмышы. Әле унда, әле тегендәрәк ишетелә шартлау тавышы. Газизеңә аткан фашистларның кулдарына корал бирәләр. Элеккенән дә яманрак бомбаларды тәре итеп кабат үбәләр. Yer üstündə яңы давыл купа, кисермәстәр безне үлгәндәр. Тереләрде хаклап калу өчен хак булайык гөләндәм. Хак булайык тугандар. Яшьтәр инде биеп аргандар, таралыша киске уендан. Гөләндәмнең улы бер кыз менән менеп килә елга буеннан. Егет уйнай, ә кызы акрын гына йыры менән уга кушыла. Яшьтәр генә шулай йырлай белә. Яшьтәр генә йөри ошылай.
киләсәген ғұмырымдың таңы һөйгәнемә оҡшаған, бик оҡшаған, бәлки ҡыҙылыр. Кем булһа ла барыбер түгелме? Йәшлек үтте, кире ҡайтмай бит. Яҙҙар етһә, гөлдәр сәскә ата. Ике тапҡыр ләкин атмай бит. Йырҙарым, һеҙ шытып йөрәгемдә ел ҡырында сәскә атығыҙ. Күпме булһа һеҙҙә көс һәм ялҡын, шул ҡәҙәрле елдә ҡаҡығыҙ. Һеҙҙә минең бөтә тойғоларым, һеҙҙә минең керһеҙ уйҙарым. Һеҙ үлһәгеҙ, мин дә онотолормон. Йәшәһәгеҙ, мин дә йәшәрмен. Мин ҡабыҙҙым йырҙа ялҡын итеп, йөрәгем һәм хаҡлыҡ ҡушҡанды. Йыр менән дуҫты иркәләнем, йыр менән еңдем дошманды. Алдай алмаҫ мине түбән ләззәт, ваҡ тормоштоң суар пәрҙәһе. Шиғырымдағы сынлыҡ ут һәм һөйөү йәшеүемдең бөтә мәғнәһе. Үлгәндә лә йөрәк тоғро ҡалыр, шиғырымдағы изге антына. Бар йырымды илгә бағышланым, ғүмеремде лә бирәм халҡыма. Йыр өйрәтте мине хөр йәшәргә һәм үлергә ҡыйыу ир булып. Ғүмерем минең моңлы бер йыр ине, үлемем дә яңрар йыр булып. Юғары стан, түбән ысҡа тиклем ишетелә гармон тауышы. Шул моңдарда минең йәшлек сағым, йәшлек дәртем, йәшлек Хайырлы сәғәттә, дуҫтар. Бына һеҙҙе тағы ла театр менән осрашыу көтә. Һәм мин һәр ваҡыттағыса мәҙәниәт, сәнғәт тураһында барған тапшырыуҙар алдынан әйтә торған һүҙҙәремде ҡабатламаҡсымын. Аллаға шөкөр, беҙҙең бөгөн бына ошондай ваҡытта күмәкләшеп, йыйылышып, төрлө милләт вәкилдәре, төрлө театрҙар бергә ултырып, матурлыҡ тураһында һөйләшергә форсатыбыҙ бар. Ә хәҙер һүҙ ҡунаҡтарға. Ә ҡунаҡтар Туймазы татар драма театры. Уның баш режиссеры
Ильяс Гәрәев. Рәхмәт. Менә безнең башкалабызга барабызның да киләсе киләдер. Безнең коллектив бүген көндә шул тиклем зур. Шулай да алып килеп булмады барсында. Әле без куябыз спектакль режиссерга мөрәҗәгать иткәнем берничә көн элек мәйтәм барырга кирәк телевидениягә. Шушындый артистларны алып барырга кирәк димен инде. Ул әйтә, юк, репетициядән беркемне дә алмыйсыз диде. Шулай булгач, бүгенге шулай да бүген алып килергә тырыштым. Мин үзебезнең коллектив членнарын, шулай булгач, мин алып килдем безнең артистыбыз Таурат әфәнде Надыршинны. Һәм шулай ук режиссер ассистенты безнең постановщик Әлфия Хабибрахманова. Безнең бүгенге очрашу башланыр яңа сезон алдыннан. Шуның өчен һүзле әйдәгез шуннан башлаyak. Яңа театр сезоны туймазыларды ниләр белән кавандырасак? Репертуарга кагылганда безнең быелгы репертуарыбызда иң беренче булып Ак калфак Мирхәйдәр Фәйзинең спектакле тора. 2 пьеса Туфан Минуллинның Илгизәр плюс Вера һәм Без бит авыл малае бар. Лек Валеевның пьесасы Кәләш әйтергәндә, Габдулла Тукайның Кәҗә белән Сарык хикәяте бар. Һәм студентлар 3 спектакльне алып килергә тиешләр. Ул спектакльләр Эмиль Золяның Мирас көткәндә, Аяз Гыйләҗевның Китмәгез Тургайлар һәм Фәнис Яруллинның яңа пьесасы Каракның бүреге яна. Ильяс Гәрәев ничә булды? Булды 12 сәхнә әсәре белән быелгы сезоныбызны ачабыз. Без сезонны ачтык дип әйтергә була инде. Сентябрь аеннан ук авылларга үзебезнең Туймазы регионына чыгып йөрибез. Үзебезнең шәһәребездә, Туймазы шәһәрендә официаль рәвештә сезонны ачачакбыз декабрь аенда. Менә шу күрсәтәчәкбез бүтән бар булган әсәребезне 12сендә һәм шулай ук ачырга дип торабыз сезонны яңа әсәребез белән, ягъни мәсәлән премьера була инде Гозаир Хаҗибековның Азәрбайҗан классик композиторы, язучысы, драматургы Аршин Малалан дигән әсәрен куярга дибез. Шулай булгач ул әсәрдә шушы спектаклебездә бар коллектив катнаша, шуның өчен менә барсында алып килмәдем инде. Biz шуның репертуарда шулай ук бар, менә Әлфия Хабибрахманова әйтеп китте инде, 3 әкиятебез бар. Безнең дүйім алганда безнең республикабызда күп театрлар балаларны, яшьләрне онытабыз. Шулай булгач, безгә кирәк, бик яңа театр буларак, безгә кирәк үзебезгә тамашачылар тәрбияләргә. Шуның өчен репертуарыбызда 3 әкият бар. Безнең планда шундый планнарыбыз бар. Габдулла Тукайның бар әкиятен дә куеп чыгарга дибез. Ильяс Гәрәев, бuna тамашасыларга кагылган һорауды минең Таурат Дәүләтовичка бирәһем килә. Чөнки режиссерга караганда артистлар тамашасының үзләренә мөнәсәбәтен якынрактан һидә, ешрак осрата. Әйдәгез әле бернисә һүз. Biz быел җәйге гастрольләрдә Ермәкәй, Миякә, Карыйдел районнарында булып кайттык. Безне кайда гына булсак та тамашачы бик җылы каршылады. Алар безгә бик матур теләкләр теләделәр. Безнең коллектив бик яшь актерлардан тора. Шуңа күрә тамашачыларга яшьләр, безнең коллективның яшьләр булуы белән бик нык ошадылар. Безнең коллективның гомере яшьлеге озакка барсын дип теләкләр теләделәр. Аннан шуны әйтәсем килә. Biz Ак калфак спектакле белән йөрдек. Спектакль классик әсәр. Классик әсәрне өлкән яшьтәге кешеләр үзләренең яшьлекләрен искә төшереп, үзләре спектакльне уйнаганнарын искә төшереп, бик матур теләкләр теләп, яхшы итеп карыйлар. Классик әсәр булуга карамастан, безнең спектакльне яшьләрдә бик яраталар. Ильяс Гәрәев, бuna 2 һөйләмдә генә һәрбер яңа коллектив өчен, бигрәк тә театр коллективы өчен һәм гомумән
ниндәй генә сәнгать, яңа сәнгать коллективын алмайык, уның проблемаһы профессионалдар, уның проблемаһы бина, үз түбәһе. Шулай, бүгінгі күндә һәрберебез, һәрбер ил булып яшәргә тырыша, һәрбер үзенең, һәрбер гаиләнең, һәрбер колхозның, һәрбер предприятиенең ниндидер кәртәсе булырга тиеш. Ниндидер усадьбасы булырга тиеш. Шуңа омтылабыз, бу омтылыш әйбәттер дип уйлыйм. Менә бүгенге көндә безгә 2 яшь булуга карамастан, безнең үз төбәбез бар. Моның өчен шатланырга кирәк, кычкырырга кирәк. Моның өчен зур рәхмәтләр әйтергә тиешбез беренчедән мәдәният министрлыгына, беренчедән үзебезнең хөкүмәтебезгә. Илес Грейш, шулай да театрның төп көсе, театрның нигеде ул актерлар. Шулай, менә театрны ачканда 2 ел элек миңа сорау бирәләр, театр нәрсәдән башлана. Мин җавап бирә идем. Театр элгечтән башлана. Бүген әйтә алам, театр элгечтән башламый. Театр башлана дуслыктан. Дуслыктан. Шулай булгач, бүгенге көндә безнең коллективыбыз бик дус яши. Бик дус яши. Бер атнадан 23 ноябрьдә килеп кушылачак безнең коллективка сәнгать институтының студентлары. Алар читтән әле укыдылар, хәзер читтән торып укуга күчәләр һәм безнең коллективка килеп кушылалар. Алар 3 әсәр белән кайталар. Шулай ук безнең коллектив театр бит инде артистлардан гына тормый. Театрга кирәк, театрны ярата торган. Аның җыештыручысы да театрны яратырга тиеш. Күп ул бездә художниклар да бараймы, но театр сәнгатен ярата торган кешеләрне җыярга тырышабыз. Шулай булгач, дус коллектив тәрбияләү белән яшибез әлеге көндә. Ильяс Гәрәевич, Таврат Дәүләтович, Әлфия, бүгенге безнең очрашу ни сәбәпле икәнен искә алайык та, бына берничә минуттан эфирга Аккалфак спектакле сыга. Ул һезнең театрның, Туймазы театрының иң беренче спектакле. Бер генә һорауым бар. Ни өчен Аккалфактан башланыгыз? Ак әйбер, чиста әйбер. Шуннан калфак баш киеме. Уй фикер бит безнең баштан килеп чыга. Шулай булгач, шундый нияттән ачык театрыбызны дигән әйбер булды. Шуннан икенче әйбер бар. Бу Мирхәйдәр Фәйзинең Ак калфак дигән әсәрендә Туа Хәмдия дигән җыр. Яңа җыр. Бу җыр татар халкы бу җырны меңәр еллар җырлаган. Шулай булгач, безнең театрда тусын һәм шулай ук үз халкына, башка милләтләр өчен меңәрчә еллар хезмәт итсен дигән нияттән куелды безнең бу әсәребез. Белмим, бу фикер килеп барып җиткән микән тамашачыбызга. Анаһын телевизор караусылар үзләре хәл итһен, гомумән тамашачылар хәл итһен. Әйдәгез хәзер тамашачыларга мөрәҗәгать итәйек. Ак калфакты караһындар. Шәрәгә басыннан. Ак калфак алдыннан әйтәсе бер-ике сезгә сүзем һәм күчтәнәшем бар иде. Шәрәгә басыннан. Останкино телевидениесында шундый гадәт бар. Күп кенә редакцияларның музейлары бар. Әмрә белүемчә сезнең редакцияда юк андый музей юк. Белмим, моны шушы Туймазы шәһәрендә чыгарылган чәй сервизын бәлки музейгызга куярсыз. Музейга куймасагыз, шушы сезнең редакцияда торсын иде. Шуннан чәй ичегез. Аннан яңа әйтәсе килә. Сезнең редакция бит республикада булган бар театрларны да берләштерә. Шулай булгач, бар театр артистлары белән, режиссерлары белән, директорлары белән чәй ичегез. Чәйегез тәмле булсын. Шулай ук без сезне беләбез, безнең регион, шулай ук республика тамашачылары да, телевизор караучылары да беләдер инде. Сезне тамаша, әдәби, драматик берекмәсенең алып баручысы итеп, шулай булгач, алып баручының өстәлендә чәй булырга тиеш. Җырда да җырлана бит. Грузин чәйнүктә өстәлдә башкорт балады. Шулай булгач, безнең республиканың тамаша редакциясендә торсын шушы чәй сервизы. Мөхтәрәм телевизор караучылар. Ичегез чәйне Туймазы шәһәрендә чыгарылган чәй сервизыннан һәм шулай карагыз Туймазы татар дәүләт драма театрын. Шулай булһын, сәйдәр бергәләп булһын. Рәхмәт. Шәрәгә басында сезгә тазалык телим, сезнең редакциягызга рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт.
Решетки не хватит, да? Пошли, Рустам. Пошли, тихонько. Ага, давай, давай. Ну, с этой стороны тогда снимите, с этой стороны видно, что бабочка. Перебью кругленько. Решетками обрегаю. Корнях-то набрать. Решеточка. И туда уйдите. Раз фокус. Корхунсты сбежишь. Что же там еще хорошо? А внутри светло? Нет. Раньше вот видела как улицу. Зачем? Вот розетку включаешь? Нет, это когда уже современный. А раньше? Раньше, Ну, да. блин. Значит, наверное, все-таки отель. Нет, сейчас, первый раз лучше было. Поехали. Не кожанки, не руку. Вот. Бренчите и открывайте дверь. Пошел. Ты что, современный? А что? Какие? Не.